Без тарихта эзлебез республика күләм шәҗәрәләр фестиваленең район этабы ел сайын зур бәйрәм итеп үткәрелә. Әзерлек барышында бәйгегә катнашучы һәр гаилә үзендә сакланган кадерле ядкәрләрне барлый, алар турындагы истәлекләрне яңарта. Быелгы чарада катнашучылар аеруча күп булды. Араларында 4 буынын торгызганы да, 11 буын бабасының нәсел җепләрен барлый алганнары да бар. Безнең монда 9 буын кешеләр табылган. Без аны инде документальны нитәлмәсәк тә, әбиләрдән ишетеп белеп тора идек. Шуннан хәзер дә инде без бергә аралашып яшибез. Бик күп җирләргә таралганбыз, башка шәһәрләрдә дә бар. Аралашып яшибез хәзер. Biz bu müstakilne jidi bulunu biliriz. Bizim nesilimizde kamber, polis kamberlerinin tutukluğu da var. O Kazan'da jurnalist olup da işledi. Özüm indi mal bıraşı buldum, firmada yaşadım ömür boyu. Arınburg dalalarında da buldum. Şimdi bir ükünüşüm kaldı, garmon alganım, oynayalmadım. Elhamdülillah hayır onluğum oynayın. Biz 5 bala indi. Mana bu Basırlar Ovazı konkursunda bek tilab qatnashishga bo'ldik. Baribizda qaytdik. Bugun o'zimizni, semyamizni, oilamizni motor etib ko'rsatirga o'ylaymiz. Фестивальдә һөнәр династияләре дә үз шәҗәрәләрен тәкъдим итте. Фәрхетдиновлар муллалар нәселеннән булулары белән горурланалар. Һөнәрләрен мөгаллимлек белән бәйләгәннәр алар. Мин бу бәйгегә әзерләнгәндә әле 5 буынны гына ачыкладым. Менә яңадан тагын архивларга мөрәҗәгать итеп, интернетка кереп, тагын ачыклыйсы хәлләр бар. Безнең муллалар нәселе 19 гасырдан алып, менә бүгенге көнгә кадәр менә шулай муллалар килә. Гәрәевләр нәселендә гомерләрен хәрби хезмәт белән бәйләүчеләр күп. Ватанга хезмәт итүне беренче урынга куйган ир-егетләре күп булуы белән бик хаклы горурланалар алар. Безнең буын Иске Караман авылында иң олы нәселләрнең берсе. Безнең Әхмәтҗан бабабызның 9 малае гына булган. Шул 9 малай барса да Гәрәев булып китмәгәннәр. Кайсы Арсланов, кайсы Хаматшин, кайсы Нуруллин булып киткәннәр. Гәрәев булып калганнары да җитәрлек. Biz bu нәселнең 7 буында катлы таптык. Бәйгегә әзерләнгән вакытта дәүләт архивына да мөрәҗәгать итәргә туры килгән һәм гаилә тарихына караган бик күп яңа фактлар да ачыкланган. Менә шушы конкурска әзерләнгәндә без инде әзерләнгәнчә дә үзебезнең буыннарыбызны беләдерик, бабаларыбызны барлап, 7 буын бабабызны беләбез. Бу нәселдә мин килен кеше, шулай булса да миңа да яңалыклар бик күп булды. Шәҗәрәбезне барладык, нәселебезне тулыландырдык һәм барлык туганнарыбыз белән горурланып, менә шушы конкурска җиңәргә дип килдек. Әби бабайларыбыздан калган ядкәрләрне бик кадерләп саклыйбыз. Бу шәҗәрәне ясау минем уртанчы кыздан башланган иде. Мәктәптә конкурс игълан иткәчте. Ул башлады, без аңа кушылдык. Дәррәү килеп бөтен туганнардан белештек һәм менә шулай әкрен генә шулай тупланды. Безнең шәҗәрәне тапкан 11 буын, ул Иске авыл тарихы белән бергә бара. Шуңа күрә менә 11 буын монда билгеле. Казан шәһәреннән килгән жюрига гаиләләр үзләре яратып әзерли торган сый-нигъмәтләр, нәсел агачы булган шәҗәрәләр, гаилә ядкәрләреннән торган күргәзмә тәкъдим итте. Бүгенге гаиләләр бик нык әзерләнгәннәр. Татар халкының милли ризыкларын күрсәттеләр. Татар гаиләләре күп иде бүгенге фестивальдә. Һәр гаилә үзенең нәселе турында сөйләп китте. Үзенчәлекләрен аңлатты. Безгә бу бик мөһим. Бу фестивальдә җиңә торган гаилә безнең зональ этапка барачак. Бәйгенең икенче өлешен район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов ачып җибәрде. Сәхнәдән гаилә тарихларының иҗади презентациясе күрсәтелде. Bütün гаиләләргә дә мин теләсе килә инде уңышлар. Киләчәктә дә гаиләләрегез ныклы булсын, уңышлы булсын, тату, матур гаилә булып, үзегезнең гаиләләрегезнең гореф-гадәтләрен саклап, аны буыннан буынга таратып, матур итеп сезнең яшәвегезне теләп калабыз.
Конкурс нәтиҗәләре буенча муниципаль этапның җиңүчесе дип Иске Вәрәш авылыннан Баһауовлар нәселе танылды. Гаилә республика конкурсының зона этабында катнашу хокукына ия булды. Икенче урынны Иске Карамалыдан Гәрәевләр, өченче урынны Яңа Карамалыдан Низамовлар гаиләсе яулады. Һәр гаиләнең буыннар тарихы үзенчә бай һәм үзенчәлекле. Шушы тарихны алга таба да саклап калып, буыннан буынга туп-мишәшми җиткерү безнең бурыч икәнен беребез дә онытмаса иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.